Кулларында букча, букчада беренче чиратта кирәк әйберләр. Бу җылыны саклый торган эчке кием, дарулар, азык-төлек. Ярчалыдан элекчә мобилизациягә эләккән һәр егеткә шундый җыелма бирелгән. Аларны автокала хакимияте әзерли. Всем мобилизованным челницам выдадут предметы первой необходимости. Моның өчен махсус букчалар тектердек. Бүген аларга тапшырдык та. Букча эчендә термокием, сөлге уйыкбашлар, дарулар бар. Ярчаллыда ярдәмне хәрби хезмәткә китүчеләргә генә түгел, аларның гаиләләренә дә күрсәтәләр. Әйтик, 1 октябрьдан мобилизацияләнүчеләрнең ул-кызлары балалар бакчасына бушлай йөри алачак. Ә мәктәп яшендәгеләргә 2 тапкыр түләүсез ашату каралган. Город и так предоставил необходимую помощь для моей семьи. Шәһәр хакимияте безгә минем гаиләмә зур ярдәм күрсәтә. Менә балам бакчага түләүсез йөрячәк. Бу кадрларда Азнакай районының Сәпәй авылы. Җирле апа-абиләр дә мобилизацияләнгән егетләргә ярдәмгә алынган. Көн сайын авылның мәдәният йортында җыелып, җиберләп уйык баш бәйлиләр. Менделеевск районында мобилизацияләнүчеләргә ярдәм йөзеннән кирәк яраклар җыела. Бу эшкә эшмәкәрләр дә кушыла. Алар бергәләп, бергә җиңүгә дигән хәйрия фонды оештырганнар. Люди, когда приносят какую-то... Посылка алып килгән һәрбер кеше тартма тышына аның кемгә икәнен яза. Берәүләр хәрбиләргә кирәк яраклар җыйган, икенчеләр шундагы халыкка гуманитар ярдәм алып килә. Җылы өс киеме, баш киеме, оек баш һәм аяк киемнәре, тонны бәрәңге. Мамадыш районы халкы шулай ярдәм итәргә булган. Әле 2 атна элек кенә җирлектән гуманитар ярдәм төялгән йөк машиналарын Донбасска озатканнар. Хәзер икенчесен әзерлиләр. Безнең авыл җирлегенә менә бүген бер машина тутырып алып килдек. Киемнәр, носкилар, эчке киемнәр, термобилялар, курткалар, печаткалар. Менә бүген көндә кем нәрсә белән булышалар, бөтенесе булыша. Әле ягыдан калдылар, тагын булса тагын ярдәм итәбез дип. Чөнки үзебезнең егетләрнең сәламәт булуы, аларның җылы киенеп йөрүе өчен бөтен кеше дә кайгырта инде безнең. Шундый ук йөк машиналары Минзәлә һәм Кукмара районнарыннан да кузгалачак. Ярдәм акцияләре Татарстанның башка районнарында да уза. Башкала мэриясе хәбәр итүенчә, Казаннан озатылучы ир-егетләрнең гаиләләренә ярдәм итү буенча да күрсәтмә әзерләнә. Рүзәл Шарипов, Рания Абдрахманова, Илмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңа Гасыр каналы.